Жәлил укулары халыкара әдәби бәйгесе быел 4-нче тапкыр уздырыла. Пандемиягә бәйле чикләүләр булу сәбәпле дистанцион форматта оештырыла һәм 15 октябрьдә старт ала. Әлеге бәйге әдәбият сөючеләр өчен ни дәрәҗәдә әһәмиятле, катнашучылар саны ни сәбәпле елдан-ел арта һәм җиңүчеләргә нинди бүләкләр бирелә, нинди үзгәрешләр кергән. Бу хакта оештыручылар матбугат очрашуында сөйләделәр. Жәлил укулары Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы белән берлектә оештырылып килә. Һәм Жәлил һәм фронтовик язучыларның иҗади мирасын Татарстан Республикасында Россия Федерациясе төбәкләрендә һәм чит илдән популярлаштыруны, сөйләм телен үстерү, матур әдәбиятка кызыксыну уяту, шигъри сүзнең асылын һәм аһәңен тоярга өйрәтүне максат итеп куя. Журналистлар белән очрашуда катнашкан Ләйсән Исхакова искәртүенчә, Жәлил әсәрләрен быел теләсә кайсы телгә тәрҗемә итеп сөйләү мөмкинлеге дә бар. Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илгиз Халиков билгеләп үткәнчә, узган елны катнашучылар саны 40 меңнән артып киткән. Әлбәттә, агымдагы елда 4-нче менә безнең тапкыр үткәрелеп торган бәйгедә без бу планканы төшермәсбез дип уйлыйбыз. Аның никадәр артамы әлегә әйтү авыр, әмма без катнашучылар саны максималь күбрәк булсын өчен барлык шартларны тудырдык дип уйлыйбыз. Әсәр һәм катнашучының яше туры килсен иде. Чөнки күп очракта безнең бит катнашучылар 3 яшьтән башлап һәм шикләнмәгән. Яшь аралыгын, әйеме? Кайчакта карыйсың, мәктәп балалары, 6-7 яшьлек балалар, мәсәлән, вахшат шигырен өйрәнә. Аны бит ылык шигырьдә уку авыр, бала аны күңеленнән үткәреп сөйләргә тиеш. Бу дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә жюри әгъзалары менә моңа бик нык игътибар итәләр. Бала икән, балалар шигырьләре булсын, ул яшьтәге апалар икән, ромашка сөйләп туры шулай ук килешми инде. Шуңа күрә менә бу якка игътибар итсәләр һәм тагын бер зур үтенеч әсәрләрне сөйләгәндә Муса Жәлилнең киң таралмаган әсәрләрен сөйләсәләр иде.